сезгә вакытында Бакы яга урманчыдан да дәресләр алу бәхте тәтеген. Аны инде сезнең остазыгыз дип тә әйтеп була торгандыр. Иге эшләрдә бире җибәрә иде. Шушы үзебез ясаган каләмнәр белән, туш белән бик матур итеп язарга без шушында өйрәндек. Тугры Шамаилдән кайсы ягы белән аерыла? Менә ул Шамаилдән аерыла әлбәттә. Шамаил гадәттә элек-электән инде ул Коръәннән алынган өзекләр, цитатлар, аятлар язылган. Шушындай практик әйберләр эшләргә туры килде. Көмеш кашыкларның сапларына матур итеп татарча орнамент белән шушы аш булсын дип менә шулай итеп язарга туры килде. Пиялага ясалган Шамаил үрзәктә менә кыш рәвешендә анда бисмилла язылган. Сезнең бит әле Тукайга багышлаган күргәзмәгез дә булган иде. Ул Тукай белән илһамланып дип атала ялгышмасам. Чөнки Тукай ул аның бик күп шигырьләре Коръән белән, хадисләр белән аваздаш. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Әлегелектән мөселман татар илләренең түрендә шамаилләр эленеп торган. Әлеге матурлык ничек туа? Каллиграфия сәнгатенең асылы нәрсәдә? Бүгенге тапшыруыбыз шул хакта булыр. Кунагыбыз рәссам Хаттат, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Нәҗип Нәккаш. Хәерле көн, Нәҗип абый, исәнмесез? Хәерле көн, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, хөрмәтле телевизор караучылар. Тамашачылар. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8-800-532-55. Нәҗип абый, менә сезнең бит инде мактаулы исемнәрегез дә бик күп. Шул вакытта башкарылган эшләрегез дә санап бетергесез. Әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез бергәләп сезнең хакта иҗатыгыз турында сюжет карап үтик. Игътибар экранга. Миңа да кызык булыр. Әйе. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, әдәбият галиме, текстолог, нәкышчы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Татарстанның рәссамнар берлеге, һөнәрчеләр палаты әгъзасы. Булар барысы да Нәҗип ага Нәккаш турында. Аның дәрәҗәле исемнәрен тиз генә санап чыгам диме. Нәҗип ага Татарстанның Мамадыш районында туган. Урта мәктәпне тәмамлагач, уку алдынгысы буларак үз мәктәбендә калдырыла. 7 ел балаларга рәсем дәресләре укыта. Татар теле һәм әдәбияты белгечлеге буенча КДУның тарих-филология факультетын. Соңра Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм тарих фәнни тикшерү институтында аспирантураны тәмамлый. Текстолог буларак, борынгы татар әдәбияты китапларын өйрәнә, хәзерге язуга күчерә, китап итеп бастыра. Россия Ислам университетында Казан педагогика коллеятендә студентларга каллиграфия дәресләрен бирә. Булачак дин әһелләренә, укытучыларга гарәп, латин язуында, кириллицада матур язу нигезләрен өйрәтә. Нәҗип Нәккаш каллиграфия сәнгать остасы, Хаттат, ул 400-дән артык Шамаил эшләгән, 20ләп күргәзмәсен оештырган кеше. 1000-нән артык туграның авторы. Кол Шәриф мәчете диварларында төсле пыялага язылган 5 Шамаиле эленгән. Бүгенге кунагыбыз белән сокланмый мөмкин түгел. Әлбәттә сыкланабыз. Нәҗип абый, менә бит инде сезгә вакытында Бакы яга урманчыдан да дәресләр алу бәхте тәтеген. Аны инде сезнең остазыгыз дип тә әйтеп була торгандыр. Аның яратып әйтә торган мондый сүзләре булган. Халкымның сагышы ул минем дә сагышым, халкымның шатлыгы ул әлбәттә минем дә шатлыгым. Һәм әлбәттә инде әлеге сүзләр аның иҗатында да чагыла. Менә сезгә килгәндә халыкның күңеле сезнең эшләрегезгә тәэсир итәме? Әлбәттә, менә үзебезнең үткәндәге тарих, аның әдәбияты, аның мәдәнияты, гаҗәеп зур көчле мәдәниятыбыз бар иде бит. Ул 17нче елга хәтле инде формалашкан, көчле рәвештә үсеп бара торган, үзенең борынгы
теге ислам мәдәниятенә таянган, аннары көнчыгыш мәдәниятләренә, фарсы әдәбиятына, гарәп әдәбиятына таянган һәм үзенең халык иҗатында таянган зур мәдәният иде. Менә мин шуларын беләм. Әмне Бакый ага сезгә киңәшләр бирдеме? Бакый агага да мин бер ничә 78 елны 4-нче курста укыганда берничә без анда бер студент һәм ике укытучы дәресләр алып бирдек. Бакый ага безне каләм тотарга, каләмне ясарга һәм ничек итеп беренче матур итеп язарга өйрәтте. Аның китапханәсе бик бай иде, анда фарсыча, гарәпчә китаплар күп иде. Шуннан без матур үрнәкләрне сайлап алып безгә күчереп язарга куша иде. Һәм игә эшләрдә бирә җибәрә иде. Шушы үзебез ясаган каләмнәр белән, туш белән бик матур итеп язарга без шушында өйрәндек. Һәм ул безнең теге хаталарыбызны да төзәтеп, үз кулы белән төзәтә торган иде. Һәм килдегез менә дусларым да бик елмаеп, әйтеп, бик якын итеп каршы алайды һәр вакытта. Якты хатирәләр, шулай. Якты хатирәләр, әдәбиятны искиткеч яхшы белгән, заманында Мөхәммәдия мәдрәсәсендә, ул югары мәдрәсәсендә укыган, һәм анда шулай ук каллиграфия нигезләрен алган, ул шушындай оста иде. Һәм инде соңыннан да ул бу гарәби язуны ташламаган. Ләкин менә Совет власты елларында инде коммунистик идеология вакытында бу әсәрләрне күрсәтергә мөмкинлек юк иде идеология тарафыннан. Аның үзенең дусларының сорауы буенча, үзенең күңеленең сорауы буенча аның бер кадәр әсәрләре сакланып калган. Менә мин аның 11 әсәрен беләм. Һәм мин алар турында менә соңгы вакытта язып та чыктым. Һәм менә шушы 70 ел эчендә инде безнең бу сәнгать тәмам юкка чыккан вакытта да аны югалтмыйча саклап баручы, аны шушы югары дәрәҗәдә әле саклаучы Бакый ага иде. Һәм сез дә инде үз чиратыгызда аларга үзегезнең эшләрегезне дә багышлыйсыз дип беләм. Әйе, менә соңгы вакытта аның үзенә дә багышлап берничә эш эшләдем. Беренчесендә аның соңгырак элегрәк эшләнгән иде. Һәм әле быел гына зур итеп пиалага менә шушындый күрсәтеп бетик. Шамаил тугра эшләдем. Үзәктә Кызыл фон эчендә анда урманчы Габделбакый Идрис улы, тулы исеме Габделбакый аның. Менә бу классик типтагы тугра стилендә эшләнгән, төрек султаннары туграсы стилендә, һәм аның янында инни тәвәккәлту галә Аллаһ, Аллаһка тапшырдым дигән. Һәм кырыйда Бакый аганың шигъри дугасы. Ул шагыйрь дә бит әле. Күңел багладым эшем уңасына, тәвәккәл иттем кудрәт иясенә, өмидем нык, ышанычым камил, бу фәкыргә бәхет иңәсенә. Менә матур шигъри юллар. Бу аны теге зур эшләргә тотынган вакытта шулай шул сүз белән башлап җибәргән. Дуга кебек бу чынлап та. Һәм мин анда аста куйдым, тагын белән элеккеге минем эшемдә юк иде ул. Ул 17нче гасыр башы шагыйре, язучысы Мәҗлисинең Сәйфул Мөлк поэмасыннан дастан дип татылар иде аны. Алдагы Аллаһ Тәгаләгә багышланган бер юлны язган иде. Гаҗәп Qadir turur qudratlarin kur, g'ajab sanih turur san'atlarin kur deb. Менә шушы g'ajab sanih turur san'atlarin kur дигән юл аның Аллаһ Тәгаләгә генә түгел, рәссамнарга да карый. Сәнгать ияләрен, иҗат ияләрен дә карый. Чөнки алар сәнгатьне ишетүчеләр. Һәм менә шуны исемә алып, аны менә сәнгать Бакый аганың сәнгатьләрен күрегез дигән шушындай өндәмә белән яздым инде. Менә тугра дип әйтеп үттек. Әйдәгез әле тамашачыларыбызга аңлатып үтик, тугра Шамаилдән кайсы ягы белән аерыла? Менә ул Шамаилдән аерыла әлбәттә. Шамаил гадәттә элек-электән инде ул Коръәннән алынган өзекләр, цитатлар, аятлар язылган. Һәм пәйгамбәрнең Мөхәммәд пәйгамбәрнең сыйфатларын чагылдырган язулар булган. Аннар Аллаһ Тәгаләнең гүзәл исемнәре бар бит 99. Менә шул исемнәрне язгандан. Шамаил дигән сүзнән чыккан тулы, бөтенлекле, тулы сыйфатларны бирүче дигәнне аңлата. Менә шул башта шулай. Менә шушы безнең татарларда шушы Шамаил сүзе белән
atый башлаганнар. Шамаил Шамилнең күплектәге саны. Һәм бүгенгә дә шулай. Гарәпләр аны ләүхәлиләр, язылган өслек, тахта, башка нәрсәләр, фарсылар хушнавис диләр яки хөсн хат диләр. Менә бездә менә шушы Шамаил булып киткән инде. Тугры ул бөтенләй аерылып тора. Бу беркадәр светский яки дөньяви жанр. Ул төрек султаннарыннан килә. 14-нче гасыр башларыннан төрек султаннары үзләренең исемнәрен, титулларын үзләренең приказларында, хатларында, фәрманнарында куя торган булганнар. Һәм аны язучы кеше, әлбәттә, султан үзе түгел, махсус шушы туграны ясаучы булган. Ул бер монументаль матур композиция белән эшләнгән. Анда вертикальләр, анда оваллар, ике кашыгып торган ике сызык. Менә шушы тугра нәкъ шушы шәхескә багышланган. Һәм бу Кырым татарларына үтеп кергән Кырым ханнарында шушындай тугралар булган. Хәзерге көндә дә Мәскәүнең борынгы актлар архивында аларның тугралары саклана. Шушы килгән хатларында инде. Әлбәттә үзләренең телләрендә язганнар, татарча, төрекләр төрекчә язганнар, һәм аны рус дәүләтендә аларның бөтенесе татарча бик яхшы белүче тыңлаучылар булган, шулар укып бирә торган булганнар һәм русчага тәрҗемә иткәннәр. Хәзерге шикелле русчага язып саклаганнар, үзләренең кыдрәтләрен үз телләре аша белдергәннәр. Менә шул нәрсә минем исемә төште, шактый менә инде шөгыльләнә башлагач, 90-нчы еллар башында мен бер заман язып утырам, Нәҗип дип, исемем Нәҗип бит инде, Ж хәрефенең кош мурынына охшаган, кош томшагына. Һәм шуннан китте. Тукталып мин әйтәм, мен моннан кош ясап карыйм әле. Килеп чыгар микән? Килеп чыкты. Соңгы еллары Нәҗип белән генә китеп чыкмый, Исмәгыйльне куйдым. Бабамның инде исеме, фамилиям. Аннар үзәккә куйдым инде тулы булсын өчен үзенең псевдоним, тәхәллүсне, Наккаш. Менә шундый матур гына бер кош килеп чыкты. Менә benim тек дуслар да күрде, һәм аларга да ясый башладым мен. Шуннан китте инде, шулай бит. Шагыйрьләргә ясадым, артистларга, журналистларга, менә шулай итеп бик күп хәзерге көндә тугралар. Туграны инде логотип дип әйтәләр, билге дип әйтергә мөмкин, тамга дип әйтергә мөмкин. Мөхәр дип әйтәләр бугай, шулай бит. Мөхәр дип әйтәләр бугай. Мөхәр инде ул печать дигән сүз, шушы печатьтә шушы туграны файдаланып була. Нәҗип абый, безгә шалтырату бар диләр. Әйдәгез әле тыңлап карыйк. Әйдәгез. Алло, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көннәр, исәнмесез? Күбрәк Нәҗип абыйга сорау инде. Менә Нәҗип абый, башка илләрдә күргәзмәләрне оештырасызмы? Сезнең эшләрегез белән безнең милләттәшләр таныша аламы? Рәхмәт сорауыгыз өчен, сау булашабыз. Татарстанда күргәзмәләрем бик күп булды. Хәзер дә булып тора. Ләкин чит илләрдә бөтенләй диярлек юк. Иранда 2011 елда Коръән күргәзмәсендә катнаштым. Россиядән шушы Россия исеме астында һәм анда безнең шушы урында мин Татарстан дигән исемдә кертем. Аннары 2006 елда Төркиядә бер фестивальдә катнаштым. Шуннан бары минем теге аерым күргәзмәләрем чит илдә оештырылганы юк хәзергә кадәр. Аңлашылды. Оннан соң бит әле хәзерге көндә каллиграфия сәнгате инде ювелир эшләнмәләрдә дә кулланыла. Актив рәвештә кулланыла башлады. Бу авырракмы? Әллә ни авырлыгы юкмы? Юк, авырлыгы юк. Чөнки мин инде гарәп телен укыган кеше бит университетта гарәп телен ярыйсы гына укый алам, сүзлекләр белән, Коръәнне белән, һәм фарсыча азмы күпме беләм инде, чөнки мин институтта эшләгәндә борынгы безнең әдәбиятны, прозаны чыгаруда катнаштым. Китаплар чыкты, минем 4 китап чыкты. Шуңа күрә минем өчен аның авырлыгы юк. Һәм менә мине белеп алып шушы ювелирлык компаниясе Алмаз холдинг шушы эшкә тартты. Алар башта миңа күрсәттеләр элегрәк эшләнгән эшләрен. Күрәсең, аны теге мәгълүматы булмаган рәссамнар,
аны Белеме күчереп кенә язганнар, җитмәгәндер. һәм анда хаталар да бар иде. Һәм шуннан соң мин алар үземнең эшләрен күрсәткәч, алар мине эшкә тарттылар. Һәм мин интернет аркылы алар белән эшлиттем, эскизлар ясыйм, һәм алар инде аны үзләренең заводларында эшләп алтыннан һәм көмештән һәм эмальләр белән шушындый бизәнү әйберләре чыгардылар. Анда алкалар да бар иде, анда балдакларда язулар, yüzüklәрдә язулар, yüzüкләрнең теге печатка дип бертәләр инде. Андагы исемнәр, аннарысын хатын-кызның менә күкрәк муенына тагыла торган медальоннар, шушында киң кулланылган теге Аллаһка багышланган һәм Аллаһны мактый торган исемнәр һәм Коръән аятләре миңа язарга туры килде. Татарча да язгаладым, мәсәлән, Аллаһның рәхмәте киң булсын дип менә шундыйрак. Хәтта шушындай практик әйберләр эшләргә туры килде. Көмеш кашыкларның сапларына мотор итеп татарча орнамент белән шушы аш булсын дип менә шулай итеп язарга туры килде. Хәзер көндә алар күп итеп чыгарылдылар, сатылалар. Шушы нинең фирманың карый торган магазиннарда. Менә үзенә күрә бер теге татарлар өчендә һәм шушы мөселманнар өчендә кызыклы бер булды ул. Мәскәүдә мөселманнар бик күп бит, анда инде аны яратып белеп алалар. Безләр бик белеп җиткермиләр булса кирәк. Менә Нәҗип абый сезне тыңлап торам да, димәк инде каллиграфия сәнгате белән шөгыльләнү өчен белемле булу зарур. Шул вакытта динне дә, сәнгатьне дә, тарихны да, телне дә белү кирәк. Шулай бит? Әлбәттә, иң беренче әлбәттә bu sәләт кирәк, рәсем ясау сәләте. Һәм зур теләк кирәк. Ул минем элек балачактан ук бар, аталарымнан, бабаларымнан килә. Һәм менә инде чынлап та яхшы итеп эшләү өчен гарәби язу бит инде. Ул безгә менә ислам дине аркылы кергән. Һәм шушы ислам дине нең төп язуы, изге Коръән язуы буларак татарларда да, фарсы халыкларында да, иранлыларда, афганлыларда, һәм дә Һиндстандагы мөселман дине тутучыларда шушы язу белән язалар бүгенгә кадәр. Күрсәтеп үтик. Менә бу безнең менә бүгенге көндә безнең Идел буенда ислам динен кабул итүленең зур юбилее бара бит. Менә бу инде күптән ясалган шамаил, үзәктә монда безнең кеше манара һәм аның фонында Коръәннән аят. Без Аллаһы Тәгаләгә biz imanга чакыручының авазын ишеттек һәм без инандык дип язылган. Һәм менә мондагы орнамент шушы алтын нурда чорында табылган керамикадагы орнаментны ясадым. Күрәсезме, нинди бай орнамент. Менә монда инде бу шулай булгарга башлаган изге булгар. Менә кайсы яктан килсәң дә, менә 4 тапкыр изге булгар дип язылган. Булгарга килеп тиртеләсең. Менә күрәсезме, ул бер шәшәк рәвешендә, менә гарәп язуның мөмкинлекләре зур. Аны төрле орнаментлар, шәшәкләр рәвешендә һәм менә кошлар рәвешендә дә язып була. Менә безнең каршымызда пыялага ясалган шамаил, үрзәктә менә кош рәвешендә анда бисмилла язылган. Һәм анда Аллаһ акбар кошының муенында таш анда шәһадәт кәлимәсе ла илаһа иллаллаһ. Һәм кырыйда татарча шигырь. Менә минем күп эшләремдә татарчалык көчле. Безнең мин инде менә Тукайганың әсәрләрен кертеп, Коръән аятлары белән, хадислар белән аларны бергә кушып, 30-дан артык эшләдем. Һәм менә миңа дәүләт бүләге шушы зур цикл эчендә бирелде, Тукайга багышланган. Шул вакытта сезнең битәле Тукайга багышлаган күргәзмәгез дә булган иде. Ул Тукай белән илһамланып дип атала, ялгышмасам. Чөнки Тукай ул аның бик күп шигырьләре Коръән белән, хадислар белән аваздаш һәм бер кайчанда югалмый илһам бирә торган шигырьләр. Менә Тукайны чынлап та бөек диләр, һәм чынлап та шагыйрь. Нәҗип абый, шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Безнең хәбәрчебез шушы көннәрдә Россия Ислам институтында булып кайтты. Андагы эшчәнлек белән дә танышып үтик әле. Игътибар итегез. Миңа да кызык булыр.
Рамил Хәзрәт Насыйбуллов Россия Ислам институтында студентларны каллиграфия серләренә төшендерә. Каллиграфия сәнгате вак, авыр, зур түземлек сорый торган хезмәт. Бу эшкә укытучыдан башка гына өйрәнеп булмый. Мөһим әйберләрдән бер кагаз, мураккаб һәм калам. Шуларның сыйфатлары югары дәрәҗәдә булса, әйбәтрәк була. Өйрәнү өчен дә шулар булуы таләп ителә, булса әйбәт, ягъни. Рамил Хәзрәт безгә дә дәрес бирде. Каллиграфия сәнгатендә иҗат итү өчен гарәп телен белү мәҗбүри шарт түгел, ләкин аның мөһим бер өлеше дип аңлатты. Безгә ул тапшыруыбыз исемен мәдәни агарту дип язып күрсәтте. Икенче мәсьәлә ул менә мондый мактах дип атала, бу каләмне кисә торган бер такта, шулай өстенә каләмне куеп, тигез итеп каләмнең очын кисү өчен кулланыла. Бу мәсәлән сияктән ясалганы, бу агачтан ясалганы, мөгездән ясалган урыннары да бар. Шулай куелып киселә. Рамил Хәзрәт үз эшенең остасы. Ул хәтта бу сәнгать төрө өчен шәхси каләмнәрен дә эшләгән. Бу каләмләр безнең татар каләм формасы буларак иҗат ителде. Башка дөньяда мондыйлар юк. Безнең классик татар сәнгатен үстерү максатыннан эшләнде. Рамил Насыйбуллов тугралар да ясый. Аның хезмәте хәтта Владимир Путинга да бүләк итеп тапшырылган. Бу сәнгать бик катлаулы, өйрәнү өчен бик катлаулы. Мәсәлән, безнең ел башында 50ләп, 30лап, 50ләп кеше килсә, шуның ахырында бер кеше дә калмау мөмкин. Ел ахырында, уку ел дәвамында. Шуның өчен кеше әз. Башта күп була. Күп булу сәбәбе чөнки кеше моның нәрсә икәнен, нинди авыр сәнгать икәнен аңлап бетерми, үзенчә күз алдына китерә. Оста күргәзмәләрен дә оештыра. Әтеп күргәзмәсе биредә, уку йортында, укучылары күз алдында. Ул аларга илһам биреп, үрнәк булып тора. Нинди матур эшләр шулай бит. Классика бәйге эшләр. Нәҗип абый, менә бүгенге көндә яшьләребез әлеге сәнгатьтер белән кызыксынамы? Әйтик, сезгә килеп, миңа да күрсәтеп җибәрегез әле дип әйтүчеләр бармы? Яшьләр бар. Менә соңгы вакытта гына безнең Кылшәриф мәчетендә Татар Шамайлар галереясында аларның күргәзмәләре булды. Безнең хатын-кызлар бик актив. Мәсәлән, Чаллыдан Чулпан Шәрифуллина, Казаннан безнең Әлфия Исхакова һәм башка хатын-кызлар, Петербургтан да хәтта бар безнең бер хатын-кызыбыз, Мәскәүдән бар. Тагын берне әйтергән онытканмын, Роза ханым Хуҗина бар. Менә алар бик актив иҗаттылар бүгенге көндә һәм ярыйсы уңыш эшләре бар. Һәм хатын-кыз шундай нәфис, тыныч, нечкә һәм шундай төсләрне яраткычлары гаҗәеп матур булган шамайлар әсәрләр тудыралар. Мен үземнең улымда менә шөгыльләнә, ул шушы тугры нидән хәрефләрдән композициялар ясый, литтеринг дип атыйлар аны. Һәм шактый гына уңышларга ирешә. Гомумән менә кызыксынучылар бар яшьләрдән. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Дәвам итә. Безнең менә бу инде 1000 еллык булар буе кулланылган гарәп хәрефләребез бүгенге көндә дә яши. Демәк, алга таба өмет бар. Өмет бар. Нәҗип абый, ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына якынлашты. Сезгә алга таба да уңышлар телибез, сәламәтлек телибез. Киләчәктә дә сезне тапшыруыбызда кунакта көтеп калабыз. Сау булашабыз. Рәхмәт. Иләл лиқа. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.